Аллага шөкер, Алга китеш бармы? әкрен алга китеш бар. Булат. Реабилитация үтү ала берсә е башлыйбыз. Реабилитация түгел, операция. Операциягә без аны хәзер әзерлибез. Аның таз җиренә операция. Кысмыклы биеп торалар ди. Эш беткәч уйнарга ярый. Everybody dance now. Pum pum param. Pum pum param. Сандугачым һәм сөеклем. Үтә көннәр гомер үтә. Сине уйлый, сине көтә. Син янымда, яннарымда чакта гына. Күбәләкләр күңелемдә. Европа сыйфаты, экологик чиста катлам, озак һәм җайлы куллану, булар барысы да Кукмара савыт сабалары. Кукмара фирма кибетләренә рәхим итегез. 8 333 93 45